Татарстанның қоқлаған қозы элек-электен ең затлы һәм тәмле ризык. Әлеге милли ризык республиканың шын ит брендына әйләнсен өчен Татарстанда қоқлаған қоз әзерләү буенча яңа рецепт уйлап тапканнар. Рецепт авторлары аны киләсе елда патентлаштырырга ниятли. Ә менә козны ничек тәмле итеп әзерләү турында башкаланың татар утары комплексында журналистларга да сөйләделәр. Деликатес экологик яктан чиста Октаныш районындагы фермер хуҗалыгында үстерелгән коздан әзерләнә. Кышларны махсус ошаталар, аннары җентекләп сайлап алалар. Коз тузлаганда эре туз алына. Туз күләме коз түшкәсеннән күбрәк булырга тиеш. Караңгы урында 30 көнгә кадәр саклана. Шуннан соң козлар туздан арындырыла һәм осылмалы хәлеткә озатыла. Соңгы этапларның берсе суыту камерасы. Температура режимын һәм дымлылыкны саклау иң мөһиме. Технология әлегә патентлаштырылмаган. Без моның белән яңа елдан соң шөгыльләнәчәкбез дип белдерде Казан һәм Татарстан рестораторлар һәм ательерлар ассоциациясе рәисе Зөфәр Гаязов. Дөрес әзерләнгән коз ите рубин төсенә керә. Коклаган козны мөстәкыйль ашамлык яки кабымлык сыйфатында файдаланырга була. Без аларны бөтен чын күңелдән инде эшкәртәбез. Менә бу козларны ясаганда инде без бөтен күңелебезне бирәбез. Шуңа күрә безнең Татарстан кешеләре дә, безнең кунакларыбыз да бу козларны ашаганда күренеп тора. Күңел танышлыгы. Әйе, да. Жан җылысы да инде без инде безнең кулларыбыз да инде без бит инде профессионаллар. Бу козлар безнең хәләл козлар. Аларны никахларда ашарга ярый инде, бүләкләргә дә апарырга ярый. Әле күптән түгел генә татар козы Россия тәме бөтен Россия брендлары конкурсында җиңү яулады. Арктик пастиланы һәм Кострома сырын ортта калдырды. Хәзер аңа стратегик миссия йөкләнгән. Милли ризыкның потенциалын тулысынча ачарга кирәк. Татарстаннан чыгарылган коз республиканың чын ит брендына әйләнеп, кибет киштәләрендә лаеклы урын алуын көтәсе генә кала. Ләлә Зайнуллина, Сергей Павлюхин, Татарстан яңалыклары.